Ең кызыксынучан, ең белемле һәм бик күп сорауларга җавап табырга яратучы укучыларны экраннар янына чакырабыз. Чөнки эфирда акыл барлык тапшыруы һәм бездә бүген кунакта Айсылу, Диләрә исемле кызлар. Хәерле көн, кызлар. Исәнмесез. Кызлар, әйдәгез үзегез белән якыннанрак таныштырыгыз. Диләрә, сүз сиңа. Минем исемем Диләрә. Мин 12-нче гимназиядә 6-нчы сыйныфта укыйм. Минем иң яраткан фәннәрем ул инглиз теле, тарих һәм география. Син бөтен фәннәрне яратасың булып чыга түгелме инде? Әйе. Син шундый кызыксынучан димәк безнең. Әйе. Икенче кызыбыз Айсылу белән танышыйк. Исәнмесез, минем исемем Айсылу. Миңа 12 яшь. Мин 12-нче гимназиядә белем алам. Буш вакытларымда биргә һәм бик кызык китаплар укырга яратам. Кызык китаплар нинди китаплар инде ул? Мәсәлән, Мыраужанның туган көне һәм Җил каян килә. Ярар, аңладык без сине. Инде сез уенга әзердер, шулай бит? Ничек әзерләндегез? Бик каты әзерләндек. Әзерләндек. Ярар. Без сезне әзерләгезне тикшерербез. Инде беренче турга күчәбез. Тапшыруыбызның беренче турын башлыйбыз. Иң элек сезне кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырый һәм баллар сайлау мөмкинлеге бирелә. 0-дан алып 10-га кадәр. Сез әйткән балны без сайлыйбыз. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән, бал үзегезгә була. Әгәр дә инде юк икән, бал гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Җавап вариантларын игътибар белән тыңлагыз. Димәк, беренче сорауга күчәбез. Леонардо да Винчиның иң танылган картинасы. Бу сорауга беренче булып Айсылу җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 10. Кабул иттем. Әллә син Леонардо да Винчиның картиналарын бик яхшы беләсең? Әйе. Хәзер белербез. Диләрә, син ничә балл куясың? 10. Син дә 10 балл куясың. Картина осталары, сәнгать осталары килгән безгә бүген. Әйдәгез җавап вариантлары белән танышыйк. Джаконда, Аленушка, тагын икеле, опять двойка, Кара квадрат, Ялгызлык, одиночество, Яшенле яңгырдан качучы балалар, Дети, бегущие от грозы. Димәк, бу картиналар арасында кайсысын Леонардо да Винчи иҗат иткән? Айсылу, син җавап бирергә әзерме? Джаконда. Синеңчә Джаконда. Ярар. Аны икенче төрле исемен беләсеңме? Мона Лиза. Мона Лиза. Ярар. Моны чынлыкта Леонардо да Винчи иҗат итте микән? Хәзер белербез. Диләрә, син ничек уйлыйсың? Шулай итеп, Джаконда, Мона Лиза булгач, Леонардо да Винчи. Иҗат иткән дип уйлыйсың инде. Һәм чынлап та Мона Лиза Леонардо да Винчиның иң танылган картинасы. Әфәйин кызлар, 10 балл. Икенче сорауга күчәбез. Икенче сораубыз булай яңгырый. Галиәскәр Камалның кайсы әсәрендә героиня күлмәк сайлый алмый интегә? Диләрә, бу сорауга беренче син җавап бирәсең, ничә балл белән бәялисең? 10. Әдәбиятны яхшы беләсең, Галиәскәр Камалның әсәрләрен беләсең алайса. Әйе. Айсылу, син? Мин дә 10 балл куям. Бәлки сезгә җавап вариантлары кирәк түгелдер? Юк. Шулай да әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итеп карыйм. Сүнгән йолдызлар әсәрендә Сәрвәр, Галия Бану әсәрендә Галия Бану, Зәңгәршәл әсәрендә Мәйсәрә, Беренче театрда Гафифә, Банкрот әсәрендә Хәдишә, Әлдермештән Әлмәндәр әсәрендә Хәмде Бану. Бу героинларның кайсысы нинди әсәрдә күлмәк сайлый алмый интегә? Мин беренче театр сайлыйм, Гафифә. Бу эпизодны хәтерлисең? Әйе, хәтерлим. Әсәрне укыганың бар. Без мәктәптә кинофильм карадык. Һәм ничек сиңа кинофильм ошадымы? Миңа бик ошады, ул бик кызык булды. Аңлашылды. Айсылу? Мин дә Диләрә шикелле беренче театрны сайлыйм, Гафифә. Гафифә күлмәк сайлый алмый интегә. Чыннан да, Вәли белән Гафифә әңгәмәсендә Гафифә төрле киемнәр сайлап карый. Әфәрин, кызлар, бик дәрәҗә җавап бирдегез. Хәзер 3нче сорауга күчәбез. Бейҗиңел барасыз әле сез. Хәзер география өлкәсеннән сорау булыр. География фәне белән дуслыгыгыз ничек? Ничек укыйсыз бу фәнне? Айсылу? Әйбәт. Беләсез география фәнен? Диләрә? Мин географияны бик яратам, чөнки безнең укытучы бик кызык сөйли. Ярар, хәзер сораубыз менә булай. Кайсы күлгә
336 елга һәм шишмәләр коя. Күз алдыгызга китердегезме? Бу инде күл булырга тиеш икән. Айсылу, бу сорауга беренче булып син җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең? 8 балл бирә Айсылу, әбиләре 9. 9 баллны куя. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Каспий, Виктория, Байкал, Мичиган, Балхаш, Титикака. Кайсы күлгә 336 елга һәм шишмәләр коя? Айсылу, син җавап бирергә әзерме? Минем өчен Байкалга 336 елгалар һәм шишмәләр коя. Диләрә, син ничек уйлыйсың? Мин дә шулай ук Байкал җавабын сайлыйм. Байкалга 336 елгалар Коя инде. коя. Ярый, җавапларыгызны кабул иттем. Чынлап та иң тирән күлебез Байкалга 336 елга һәм шишмәләр коя. Әфәрин, кызлар, бик яхшы уйнадыгыз сез. Безнең Диләрә бераз гына алда бара. Ләкин Айсылу кәефеңне төшермә. Киләсе турларда син куып җитәрсең дип өметләнеп калабыз. Акылбаты тапшыруның икенче турын башлыйбыз. Бүген без сезнең белән музыкаль гаджетлар турында сөйләшербез. Төгәлрәк әйтсәк, аларның тарихына күз салырбыз. Шулай итеп, сезгә гаджетларны килеп чыгулары буенча урнаштырырга кирәк. Иң беренче без куячакбыз, димәк. Иң беренче барлыкка килгәнен һәм инде ахырдан соңгы елларда барлыкка килгән гаджетны. Аңладыкмы? Бу сорауга беренче булып безнең Диләрә җавап бирер, ничә балл белән бәялисең? 10 балл куя безнең Диләрә. Айсылу? 10. Айсылу да 10 балл куя. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. MP3 плеер, аудиомагнитофон, патефон, шарманка, DVD уйнаткыч. Диләрә, син җавап бирергә әзерме? Синеңчә беренче нәрсә барлыкка килгән? Минемчә беренче шарманка, икенче барлыкка килгән патефон, аннары аудиомагнитофон, аннары DVD уйнаткыч һәм соңгы MP3 плеер. MP3 плеер соңгы барлыкка килгән дисәң син. Җавабыңны кабул иттем. Айсылу ничек уйлый икән? Мин уйлыйм шарманка, икенче патефон, өченче аудиомагнитофон, дүртенче DVD уйнаткыч һәм соңгы MP3 плеер. Ярар, кызлар, бик яхшы өйрәнгәнсез. Әнә шарманка ничәнче елларда, ничәнче гасырда барлыкка килгән әйтә аласызмы? Минемчә шарманка урта гасырларда барлыкка килгән. Хәзер әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк әле. Шарманка 15-нче гасырда барлыкка килгән. Патефон 1907 елларда, аудиомагнитофон 1932 елларда барлыкка килгән икән. DVD уйнаткыч 1980 елларда, 90-нчы елларда, инде MP3 плеер 95 елларда Америкада барлыкка килгән. Әфәрин, кызлар, бик дөрес җавап бирдегез. Сез әле бик җиңел барасыз. Сезнең фикерләрегезне дә ишетәсе килә. Турлар буенча, уен буенча. Бу тур бик кызык башланды. Һәм мин уйлыйм, соңгы тур бик кызыклы үтәчәк. Диләрә, син? Бу турларда бик кызык сораулар булды һәм алар миңа бик ошады. Мәсәлән, аеруча кайсы сораулар кызык булып тоелды? Мәсәлән, патефон нинди елда барлыкка килгән, DVD уйнаткыч, мин аны белмәгән идем. Сез миңа бик булыштыгыз. Ой, рәхмәт. Шулай итеп, без 3-нче турыбызга күчәбез. Алга таба да сезгә уңышлар телим, кызлар. Акылбаты тапшыруның 3-нче турын башлыйбыз. Ул артык җавапны тап дип атала. Сезгә җавап вариантлары биреләчәк. Сез шушы исемлектән дөрес булмаган артык җавап вариантын сайлыйсыз. Шулай ук бу турда балларны үзегез куясыз, 0-дан алып 10-га кадәр. Кызлар, әйтегез әле, табигать белән фәннән укыганыгыз бармы, яратасызмы? Беренче, икенче, өченче, дүртенче сыйныфларда без күп аны үттек. Без елгалар,
елгалар, Хайваннар турында укыган идек, истә калдырган идек. Ярый. Менә хәзер без сезнең белән 3нче турның 1нче соравы җәнлекләргә багышланган. Төгәлрәк әйтсәк, Арктикада яшәүче җәнлекләр турында булыр. Бу сорауга беренче булып безнең Айсулу җавап бирер, ничә балл белән бәялисең? 9 балл белән бәяли Айсулу. Диләрә ничә балл белән бәяли? 9. Шулай ук 9. Соравыбыз Арктикада яшәүче җәнлекләр дип атала. Әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ак аю, тюлень, төньяк болан, коала, морж, хайрак. Айсулу, син җавап бирергә әзерме? Мин уйлыйм коала. Коала? Нәрсә дип уйлыйсың? Ул Арктикада яшәми. Яшәм. Шуңа күрә син шул җавап вариантын сайлыйсың инде. Ай. Диләрә ничә уйлый икән? Бу хайваннардан коала Арктикада яшәми. Кайда яши? Австралиядә. Бик дөрес кызлар, чынлап та коала Австралиядә яши, һәр икесе 9 балл. Икенче соравыбызга күчәбез. Ул безнең татар теле фәненнән була. Татар теле белән дуслыгыгыз ничек? Әйбәт. Нинди билгеләр аласыз? Бишеләр. Ярый. Менә җөмлә кисәкләре темасын уздыгыз мине биттегезме? Әйе. Ярар. Әйдәгез алайса сорауга җавап биреп карарбыз. Беренче булып Диләрә җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 9. 9. Айсулу, син? 10. 10 балл куябыз Айсулу. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ия, рәвеш, хәл, хәбәр, айыргыч, тәмамлык. Җөмлә кисәкләре. Диләрә, син җавап бирергә әзерме? Монда рәвеш артык була. Ни өчен? Чөнки рәвеш ул сүз төркемнәренә керә. Ярый, җөмлә кисәге түгел инде синеңчә. Әйе. Айсулу ничә уйлый? Мин дә Диләрә шикелле рәвеш дип уйлыйм. Бик дөрес кызлар, рәвеш җөмлә кисәге түгел, сүз төркеме. Афәрин. Татар телен чынлап та бик яхшы беләсез икән. Хәзер әйдәгез 3нче соравыбызга күчик. Өстәл уеннары. Өстәл уеннарын беләсезме? Әйе, беләбез. Бу сорауга беренче булып безнең Айсулу җавап бирер, ничә балл белән бәялисең? 10. 10 балл куя Айсулу. Диләрә? 10. Диләрәгә 10 балл куя. Дигән җавап вариантларын тәкъдим итәм. Шахмат, домино, шашка, уртага кереш, нарды, маджонг. Айсулу, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз, димәк, өстәл уеннары. Уртага кереш. Ни өчен? Чөнки аны өстәлдә уйнамыйлар. Ничә уйныйлар? Бу сорауга инде безнең Диләрә җавап бирер. Уртага кереш, чөнки икенче уеннар аларны өстәлдә уйныйлар. Уртага кереп уйнамыйлар. Уртага кереш ул тул белән уйнала торган уен. Ике кеше кара-каршы баса, алар арасында 5-6 кеше булырга тиеш. Уенчылар чиратлап бер-берсенә туганда шул вакытта уртадагы кешегә тиерергә тиешләр. Менә шуннан гыйбарәт әлеге уен чынлап та уртага кереш өстәл уеннары рәтендә тормый. Афәрин, кызлар, бик дөрес җавап бирдегез сез. Һәм безнең гомуми исәп әлегә тигезлек. Шуңа күрә безнең 4нче турыбыз бик кызыклы булыр. Диләрә, 4нче турны синең белән уйныйбыз, ләкин аңарчы бераз синең белән сөйләшәсем килә. Буш вакытларың ничә үткәрәсең? Нәрсә шөгыльләнергә яратасың? Мин музыка белән, театр түгәрәгенә йөрим һәм бию белән шөгыльләнәм. Музыка түгәрәгенә йөрисең, син берәр музыкаль уен коралында уйныйсың димәк. Әйе, мин фортепианода уйныйм һәм бик күп конкурсларга йөрим. Нинди әсәрләр уйнарга яратасың? Мин күп татар әсәрләр уйныйм. Алар миңа бик ошыйлар, чөнки алар бик матур, аларның мелодиясылары бик җиңел һәм Күңелгә төшле. күңелле. Ярый, бик яхшы. Миннән сиңа 10 сорау булачак. Син тиз арада аларга җавап табарга тиеш буласың. Әгәр дә инде белмисең икән, алга таба яки белмим дип җавап бирәсең, яме? Ярар. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Син әзерме?
Әзер. Киттек. Алма бабай, шагыйрь, депутат Миңнуллинның исеме. Туфан. Юк, Роберт. Табышмакка җавап. Яз килсә киенә, көз килсә шишенә. Ул нәрсә? Куян. Юк, агач. Көрәш, ат чабышы, киянтә белән су ташу. Бу нинди бәйрәм уеннары? Сабантуй. Дөрес. Җиргә иң якын йолдыз. Кояш. Дөрес. 8-гә 8-не кушкач ничә була? 16. Дөрес. Гыйнвар аеннан соң нинди ай килә? Февраль. Дөрес. Суның каткан халәте. Боз. Дөрес. Әтинең әтисе миңа кем була? Бабай, дәвәти. Мәкальне дәвам итегез. Тырышкан табар. Ташка кадак каган. Дөрес. Колакка кия торган бизәнү әйбере. Алка. Дөрес. Афәрин. 4-нче турыбызны дәвам итәбез Айсылу белән. Сезнең әлегә тигезлек иде моңарчы. Әйе. Хәзер инде 4-нче тур кайсыгызның белемле, кайсыгызның җитезрәк икәнен ачыкларга ярдәм итер. Дулкынланасыңмы? Әзгә. Ярар. Минем сиңа шуны соравым бар. Диләр белән сөйләштек инде. Буш вакытларыңны ничек үткәрәсең? Буш вакытларымда мин театр түгәрәгенә йөрим. Анарсан среда минем танц бию бар һәм буш вакытларымда китаплар укыйм һәм эшләрне эшлим. Ярар, буш вакытларың бик юкта икән әле синең. Менә без сиңа бүген 10 сорау әзерләдек. Аларга тиз генә җавап бирергә кирәк булачак. Әгәр дә белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Яшьтә? Әзерме? Әйе. Киттек. Шәвали хәйләсе авторы Шагыйрь Галиевның исеме. Шәфкать. Дөрес. Утта яна, суда батмый. Утта яна, суда батмый. 1, 2, 3. Агач була ул? Юк, җавап булмады. Ул бәйрәмдә ширше бизибез. Яңа ел. Дөрес. Җирнең иярчене. Кояш. Юк, дөрес түгел, ай. 7-гә 7-не кушкач ничә була? 7 + 7. 14. Дөрес. Август аеннан соң нинди ай килә? Сентябрь. Дөрес. Салават күпере кайчан чыга? Яңгырдан соң. Дөрес. Әнинең әнисе миңа кем була? Әби дәвән. Дөрес. Мәкальне дәвам итегез. Энә дә бүләк? 1, 2, 3. Бия дә бүләк. Бармакка кия торган бизәнү әйбере. Йөзек. Бик дөрес. Чынлап та бик кызыклы, бик мавыктыргыч уен булды бүген, кызлар. Сезгә уен ошадымы? Бик ошады. Ошады. Афәрин, сезгә киләчәктә сезнең белән тагын күрешербез дигән өметтә калам. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Миңа бу уен бик ошады. Миндә бик күп кызык сораулар булды. Мин бу бик күп нәрсәне белдем. Бу уен миңа бик ошады. Монда тагын киләсем килә. Сораулар миңа бик ошады. Патефоннар турында бик кызык булды. Һәм Леонардо да Винчиның картиналарын белеп калдым. Һәм соңгы тур бик шәп булды. Катнашучыларның тырышлыгы юкка түгел. Гадел һәм Зәринәнең урынын бүгенге батылдан соң Айсылу һәм Диләрә алды. Киләсе тапшыруларда яңа катнашучылар булыр. Аларның нәтиҗәләрен дә соңрак белербез. Акыл батылда катнашырга теләүчеләр Шаян ТВ сайты аша безнең белән элемтәгә чыгала.